Шола телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер мөһим темалары хакында. Лисат цех юллары төзекләндерелә. Август ахырына кадәр эшләрне төгәлләргә җыеналар. Юлчылар өлгерерләрме? Хәбәрчебез белеште. Фаҗиганың сәбәпләре ачыклана. Яшүсмер 7нче каттан егылып вафат булды. Шоуда спорт белән шөгыльләнүчеләр саны 12%-ка арткан шәһәрдә бүгенгә барлыгы 1000-гә якын спорт корылмасы эшли. Республика президент программасы нигезендә тагын нинди объектлар сафка басачак, Ләйсән Ханова ачыклады. 51-дә 10 йортында яшәүче беренче төркем инвалид инде 4 ай урамга чыга алмый. Биредә пандус юк. Шәһәрдәшебез белән Айгөл Юнусова очрашты. Алабугада Спас ярминкәсе гөрли бөтен Россия күләмендә оештырыла торган чарада хәбәрчебез дә булып кайтты. Әлеге минутларда Гыз бистәсендә үзәк урамда шәһәрдәшләр очрашуы уза. Бирегә озак еллар Шолда яшәгән, шәһәр төзелешенә зур өлеш керткән өлкәннәр җыелды. Алар өчен концерт номерлары, күмәк биюләр оештырылды. Быел бу очрашу тагын да киңрәк масштабларда уза, чөнки Шолла шәһәре август аенда үзенең 85 яшьлек юбилеен билгеләп үтәчәк. Кунакларны котларга шәһәр җитәкчесе дә килде. Наил Мәхдиев төп шолларга рәхмәт котлары тапшырды, котлау сүзләрен ирештерде. Челнинцы коренные – это мировые люди, которые смогли за короткий промежуток времени принять в свою дружную многонациональную семью более 80 народностей и национальностей всего Советского Союза. Ел сайын үткәрелә торган бәйрәм, менә әле көне буе яңгыр яуган иде. Туктады без килүгә, кояш чыкты, бик күңелле итеп. Төп Шолланыкы мин, төп Шолла. Бакитов мәктәбендә укыттым. Анар Бишичи музыка мәктәбендә укыттым. Хорлар төзедем, ансамбльләр. Шулай итеп, музыка тормышы белән яшәдем. Бу бәйрәм өчен үзебезнең элекке танышлар бергә яшәгән, бергә шатлык кешеләрен очраштыру бәйрәме. Бер көне очрашып бер-беребез матур күңел иттереп Beyramları sağınıp kütüp alabız. Sağınıp kütüp alabız. Bu biz zöp çalılar. Bizge büyük ne bir şey bu. Kılzad alıp para. Жыласылар келе жаныкай. Лица цехта бер атна дәвамында юлчылар эшли. Биредәге юлларны төзекләндерүне сорап шәһәрдәшләребез Шолла ТВның кайнар элемтә телефонына еш мөрәҗәгать итте. Бу хакта беренче репортажда эфирга чыкты. Ниһаять, әлеге мөрәҗәгатьләргә игътибар иттеләр. Сәнәгать объектлар урнашкан оешмаларга илтүче юлларны төзекләндерәләр. Тиз арада республика бюджетыннан акчалар да юнәлтелде. Ремонт эшләренең барышы белән шәһәр җитәкчесе үзе дә танышты. Биредә барлыгы 8 чакрым юлны төзекләндерергә тиешләр. Лисат цехта бакчачылык ширкәтләренә һәм сәнәгать объектларына 3 юл илтә. Как можно по такой дороге ездить? Бу юллар буенча ничек йөрергә мөмкин? Комдорстрой оешмасы белән 196 миллион сумга килешү төзелгән. Әгәр һава шартлары яхшы булса, август азагына барлык эшләрне тәмамларга ниятлибез. Сумма контракта определена? Төзекләндерү вакытында шоферлар авторемонт урамы буенча гына йөрәячәкләр. Әлегә барлык эшләрнең 10% гына тәмамланган. Әмма төзүчеләр август азагына кадәр өлгерергә тиеш, бездә барлыгы 50 кеше эшли. Выровнять дорогу, обеспечить. Юлны тигезләргә кирәк, су җыелып тормасын өчен асфальт-бетон катламын җәячәкбез. Без юлларга 3 төрле катлам салабыз. Әгәр чокырлар күп булса, 3 кат асфальт җәябез. Бу сыйфатлы булсын өчен шулай эшләнә. Юллар яхшы булган урында катнашманы азрак җәябез. Более-менее хорошее покрытие дорожное. Ремонт уздыручы Комдорстрой оешмасы сыйфатка 4 ел гарантия бирә. Әгәр бу вакыт эчендә төзекләндерүдә ялгышлыклар булса, юл салучылар аларны төзәтергә тиеш булачак. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Шолла ТВ, яңалыклар. 26-да 26 йортында фаҗига булды. Кичә 7нче каттан 14 яшьлек малай ягылып төшеп үлде. Шаһитлар сүзләренә караганда, яшүсмер иптәшләре белән бергә подъезд эчендә була. Җирдә яткан баланы үтеп баручы күреп ала һәм ашыгыч ярдәм машинасы чакырта. А сколько лет было? Говорят, лет 14-15. А с какого балкона? С 7-го этажа. А вот, наверное, с нашего вот этого. Вы здесь сидели, да? С 7-го, сказали.
Вот здесь у нас, вот здесь. Шахитлар сүзләренә караганда, башта асфальтка металлдан эшләнгән предмет төшә. Кайбер фаразлар буенча яшүсмер селфи ясаган, кайберәүләр әлеге фаҗига малайның яшьтәшләре белән бәхәсе аркасында килеп чыккан дип исәпли. Ну, бабульки там. Әбиләр сөйли инде, наркотик тарткан диючеләр дә бар. Мин килгәндә җирдә беркем дә юк иде, алып киткәннәр булса кирәк. Кайчакта малайлар подъездда утыра. Ашыгыч ярдәм күрсәтү машинасы санаулы минутлар эчендә килеп җитә, 14 яшьлек малайны тиз арада күп санлы җәрәхәтләр белән хастаханәгә алып китәләр, әмма яшүсмер машинада ук вафат була. Тикшерү комитетында әлеге рәсми комментарий бирүдән баш тарттылар. Баланың үлеме хакындагы эш аерым контроль астына алынды дип белдерделәр. Татарстанның дәүләт автомобиль инспекциясе йөртүчеләр өчен махсус мәгълүмати ресурс әзерләде. Яңа таләпләр нигезендә аварияга юлыккан затлар мөмкин булган очракта тиз арада машиналарын юлдан алырга тиеш. Күпләр полиция хезмәткәрләреннән башка юл транспорт һәлакәтен теркәүне ничек башкарырга кирәклеген белми. Рәсми сайттагы белешмәлек йөртүчеләргә интерактив режимда юл транспорт һәлакәтен теркәү кагыйдәләрен өйрәтә. Әлеге ресурстан файдалану өчен gibdd.ru сайтының юл транспорт һәлакәтен теркәү бүлегенә керү сорала. Дөнья чемпионатының бүген 8-нче көне Казанда үтүче бу ярышларда Россия җыелма командасы Кытайлардан калышып, гомуми исәп буенча 2нче урында бара. Безнең спортчылар барлыгы 9 медаль яулады. Аларның 6-сы алтын, 2-се көмеш һәм 1-се бронза. Казан бу көннәрдә чын мәгънәсендә спорт башкаласын хәтерләтә. Физкультура белән шөгыльләнү өчен республикада барлык шартларда тудырылган. Әлеге фикерне ил президенты Владимир Путин да ассызыклады. Ул чемпионатның ачу тантанасында катнашты. Россиянең су спорты төрләре буенча мондый зур ярышны беренче тапкыр үткәрүе. Казан бүген илнең спорт башкаласына үрелде. Республика хәтта дөнья күләм дәрәҗәдәге ярышларны оештыруны ышанып тапшыралар. Здесь очень внимательно относятся к вопросам развития спорта. Активно поддерживают и спорт высоких достижений, и массовый спорт. Татарстанда спортны үстерү юнәлешендә республика президент программасы гамәлдә. Аның нигезендә 2013-2014 елларда 322 спорт мәйданчыгы сафка басты. Быел 10 спорт объекты төзелә. Аларның яртысы бассейнлы булачак. Бу объектлар федераль программа кысаларында һәм Татарстан бюджеты исәбенә төзелә. Чаллыда исә соңгы 5 елда 72 яңа корылма барлыкка килде. Инде берничә көннән яңартылган Ярчаллы балалар яшүсмерләр спорт мәктәбе үз ишекләрен ачачак. Сейчас вот поручни заменили, анда сетчатое ограждение было, иртеге куя башлар. И не с обшиваем красим, и вот эти стены красим. Ну, безнең тагын монда инде бродналыгыш. Бирдә цикләндерү 2013 елда башланган иде. 2 ел эчендә барлыгы 150 миллион сумнан артык эш башкарылды. Детско-юношескую спортивную школу. Ярчаллы балалар спорт мәктәбендә инде озак еллар капиталь ремонт үткәрелмәде. Хәзер эшләр төгәлләнү алдында. Моннан нәтиҗә Чаллыда социаль мәдәни спорт объектларын тиешле дәрәҗәгә китерү, төзү буенча бурычлар барысы да үтәлә. Моннан тыш быел Чаллыда 5 километр озынлыкта велосипед юллары төзелә. КамАЗ футбол клубы реконструкцияләнә. Дельфин бассейнында да төзекләндерү бара. Бүгенгә учреждениены яңартуга 100 миллион сумнан артык акча тотылды. Чаллының тагын бер казанышы универсаль спорт мәйданчыклары. Алар республика президенты программасы нигезендә шәһәрнең төрле урыннарында калкып чыкты. Бу проект тренажерлар, баскетбол һәм волейбол мәйданчыкларын үз иченә ала. Әлеге мәйданчыклар берничә ел эчендә шәһәрдәшләрнең яраткан урынына үрелде. Благодаря республиканской президентской программе Республика программасы нигезендә 2014 һәм 2015 елларда Чаллыда 22 универсаль спорт мәйданчыгы төзелде. Бу программа спорт объектларын төзергә генә түгел, аларны яңартырга да мөмкинлекләр ача. Шәһәрдә бүгенгә 900-дән артык спорт корылмасы эшли. Тик иң мөһиме, аларда шөгыльләнүче кешеләр бар. Спорт идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, соңгы 5 елда Чаллыда спорт белән шөгыльләнүчеләр саны 12% арткан. Лесен Ханова, Андрей Рачев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. 51-дә 10 йортында яшәүче беренче төркем инвалид инде 4 ай урамга чыга алмый. Биредә пандус юк. Шәһәрдәшебез белән Айгөл Юнусова очрашты. Алабугада Спас ярминкәсе гөрли бөтен Россия күләмендә оештырыла торган чарада хәбәрче бездә булып кайтты.
Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Her o'qituvchi o'zi o'qitgan o'quvchilarining o'ng'ishlarini suyini. Ular turында g'ururlanib сөйли. Sizda o'sib keluvchi buvinni o'qituv ham tarbiyalash uchun zamoncha shartlar bulduruga yordam ko'rsata ham metsenat bo'larak o'zingiz turында yaxshi xotiralar qoldira olasiz. O'tganin bilganning kelajagi bor. O'z maktabingga yordam et. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Күңел радиосына 18-9 август кичке 6 Сабантуй мәйданында зур грандиоз концерт тамаша. Күңелне туган көне белән Чаллы, Казан, Уфа, Мәскәү шәһәрләреннән популяр артистлар котлый. Бәйрәмне күңел диджейлар алып бара. Кил, күр, катнаш, кичне безнең белән үткәр. Күңел радиосы 18 ел сезнең белән бер толкында. Эфирда яңалыклар һәм без дәвам итәбез. Торак эксплуатацияләү идарәсендә пандус кую турындагы мөрәҗәгатьне ишетмиләр. Яисә бөтенләй дурфа җавап биреп, трубканы ташлыйлар. 67 яшьлек Любовь Ивановна безнең кайнар элемтә телефонына шылтыратып зарын белдерде. 51-дә 10 йортында яшәүче шәһәрдәшебез 4 ай инвалид креслосында. Урамга чыга алмый, ул беренче төркем инвалид. Ишек алдын тәрәзәдән генә күзәтергә мәҗбүр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Ногу отняли и вообще не выхожу. Любовь Ивановнаның инде 4 ай урамга чыкканы юк, фатир буенча инвалидлар креслосында гына хәрәкәт итә. 1 ел элек инсульт кичергән, апрельдә диабет табаны гангрена башлануы аркасында сул аягын кисәләр. Целиковлар гаиләсе 6-нчы катта яши. 1-нче катка кадәр лифтта төшәләр. Аннары юлны дәвам итеп булмый. 5 баскычны үтер өчен пандус юк. Торак эксплуатация участогында шәһәрдәшнең ялварыгын ишетмиләр. Выйти бы на улицу, а выйти не могу. Ну вот какие-то 5 ступенек тут вот. Ну что, меня туда толкнуть, что ли, что я кубарем скатилась? Әлеге йортта пандус булган, аны 4-нче катта яшәгән инвалид шәһәрдәш өчен урнаштырган булганнар. Әмма ярты ел элек ул вафат булу сәбәпле җайланманы сүткәннәр. Пандус урнаштыруны сорап Любовь Ивановнаның ире Александр Иванович инде берничә тапкыр коммуналчыларга мөрәҗәгать иткән, әмма нәтиҗәсез. Я тиздән куярга вәгъдә итәләр, я трубканы ташлыйлар ди ул. У меня сил, во-первых, не хватает. Директор юк дип җавап биреп, кире борып кайтаралар. Коляска бар, урамга чыга алмыйбыз. Минем аны күтәрергә көчем җитми. Әмма подъезддан чыккач ук пандус бар. Әмма ни файда? Любовь Целикова анда кадәр барып җитә алмый. Уңайлы мөхит программасы нигезендә инвалид булган һәрбер йорт пандус белән тәэмин ителергә тиеш. 51-нче торак эксплуатацияләү участогында пандусның юклыгын подъездагы төзекләндерү эшләренә бәйләп аңлаттылар. В 8-м подъезде у нас проводилось 8-нче подъездда ремонт булды, шул сәбәпле пандусны сүттек. Биредә косметик ремонт ясадык. Киләсе атнаның дүшәмбесендә пандус кире урнаштырылачак.
Әмне пандусның түзіклендіруге не үшін құмаша ойтуын аңлата алмадылар. Ремонт түгілленуге де бір отна вақыт узған. Конструкцияны орнына орнаштыру үшін көп дегенде 2 күн керек. Коммуналшылар вәгъдәләрен үтәрме? Душанбе Любовь Ивановна нихаят урамга чыга алырмы? Әлеге мәсьәләне контрольдә тотачакбыз. Айгөл Юнусова, Разакиров, Шол ТВ яңалыклар. Шол ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. 1 августтан эшләүче пенсионерларның пенсияләре ортачак индексация 46 меңнән артык шәһәрдәшкә кагыла. Нәтиҗәдә пенсия суммасы уртача алганда 161 сумга артырга тиеш. Исәпләүләр соңгы тапкыр иске формула нигезендә башкарылды. Киләсе елдан исә индексация 2015 елда түләнгән именият кертемнәре һәм яңа нормалар нигезендә баллар буенча исәпләнәчәк. Пенсионерларга идарәгә килү кирәкми, пенсияләр автомат рәвештә арттырыла. 3 көнгә Алабуга шәһәре туризм үзәгенә әверелде. Биредә 8-нче Бөтен Россия күләм Спас ярминкәсе үтә. Ярминкәдә ювелир эшләнмәләр, табигый тукмалардан тегелгән киемнәр, курчаклар, агачтан, пыяладан ясалган товарлар, сувенирлар сатып алырга мөмкин. Өстәвенә кунаклар осталардан үзләре дә мондый иҗат җимешләре тудыру серләренә төшенергә мөмкин. Спас ярминкәсенең ачылу тантанасында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Ярминкәдә тәкъдим ителгән товарлар кибетләрдә сатылмый, сатучылар бар нәрсәне дә үз куллары белән иҗат итә. Шишкин буаларында электән үк сәүдәгәрләр сату иткән. Ольга Наумова Спас ярминкәсендә киндер тукымадан киемнәр, сумкалар тегеп сата, күңел җылысын биреп эшлим ди. Тәҗрибәле һөнәрче сатудан бушаган арада товар санын арттыра. Я так думаю, Биредә барлык кәсепчеләрендә очратырга мөмкин. Спас ярминкәсе ул барлык халык һөнәрчеләренең традицияларын бер урынга туплый. Ярминкәдә сатучылар үзләренең товарларын үзенчәлекле итеп тәкъдим итә. Гадәти булмаган музыка коралларында уйныйлар. Һәркемнең башка кешедә булмаган кулдан эшләнелгән әйбер сатып аласы килә. Чувствуется такой. Биредә элеккеге заманнарга кайткандай буласың. Милли костюмнар да бик матур күренә. Здесь сама атмосфера. Атмосферасы да ошый күркәм, дустанә, бар кеше шат, бер-берләренә карап елмаялар. Спас ярминкәсен тантаналы рәвештә республика лидеры Рөстәм Миңнеханов ачып җибәрде. То, что сегодня в нашей стране мы поставили задачу восстановить наши исторические традиции, восстановить те промыслы, которые были. Я был несколько лет назад, с каждым годом ярмарка становится краше и краше. Ярминкәдә гадәттәгечә Кыңгырау чаңы фестивале да уза. Бүген аның 1-нче көне. Алабугага Россия һәм чит илләрдән 70-кә якын кыңгырау сәнгате осталары җыелды. Здесь нет мест 1, 2, 3. Без урын алырга килмәдек. Биредә тәҗрибә алмашу мөһим. Кыңгырау чыңлатуның үз кагыйдәләре бар. Моңа өстәп һәр катнашучы яңа моң иҗат итәргә тели. Кама елгасы буенда Спас ярминкәсе 19-нчы гасыр урталарыннан үткәрелә башлаганы мәгълүм. Ул Түбән Новгородтагы Мәкәрҗә ярминкәсе белән бер рәттән танылган ире сәүдә урыны булып саналган. 20-нчы гасырның 1-нче яртысында ярминкәләр туктап кала. Спас ярминкәсе 2008 елда торгызыла. Шуннан бирле биредә элеккеге чор мөхитте хөкем сөрә. Спас ярминкәсе 2 августка кадәр дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Шаллы ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны ТВ-чылны.ру рәсми төркемендә карагыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә бары тик Шаллы ТВ ТВ-центр каналында көн яңалыклар эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Яңалыклар иҗат төркеме атналыгы өчен төгәлли. Мин сезнең белән дүшәмбегә кадәр сау булашам. Юлларыгыз күңелле үтсен.